Татар кышчыгы һәм малайы 2019 бәйгесе Оренбург өлкәсенең Сарыкташ районында үтте. Оештыручысы җирле Аккалфак оешмасы. Сарыкташ районы өлкәдә иң күп татар авыллары урнашкан җирлек. Тик соңгы елларда мәктәпләрдә туган телне укыту сәгатьләре кими. Бу күренеш балаларны ана телен начар яки бөтенләй белмәүгә китерә. Конкурсның кульминацион өлеше Оренбургта көз айларында булыр дип көтелә. Әлеге бәйгене безнең хәбәрчеләребез дә тамаша кылды. Biz bik şot ve sizin özünüzün Saraktаш yerinde eğlenmişler gelmişler. Ahmet. Фойеда бәйгедә катнашучыларның кул эшләреннән торган күргәзмә. Конкурста үз кешеләрен 2 татар малае белән 10 татар кызчыгы сыный. Яңа Гафар авылыннан килгән Вилена Сыпханова бәйләргә ярата икән. Ул крючок белән эшләгән курчакларын алып килгән. Илюза Рахматуллина белән Залина Нигматуллина кылчым авылы кызлары. Илюза җыр әзерләсә, Залинәдән шигырь. Белем кирәк кайда да. Кәрим укырга яратмый. Яка ук баскан аны. Дәрестә утырганда да, футболда аны җаны. Конкурста катнашучылар 5 төрле номинациядә көч сынашты. Иң элек үз-үзләре белән таныштырудан башладылар. Чыгышлары классташларының бер мәктәптә укучы балаларның номерлары белән үрелеп барды. Кичкенә милләттәшләребез өчен милли конкурсларны татарлар яшәгән һәр төбәктә уздыру максаты тора. Оренбург өлкәсендә 150 меңнән артык татар халкы яши. Сарыкташ районында 10 татар авылы бар. Бу җирлектә яшәүчеләрнең 17% татарлар. Катнашучыларның географиясе дә киң. Алар 6 авыл белән бер район үзәген берләштерә. Бу гаилә бәйрәме аны әзерләүдә бөтенесе, әти-әниләр, әби-бабайлар, авылдашлар көч куя. Сарыкташ районы шәлчеләр белән дан тота. Шуңа да бәйгеләр арасында шәл белән бәйлесе дә булды. Балаларга гына түгел, ата-аналарга да тәрбия чарасы ул. Татар телен оныта барган яшь буынны милли тамырларга кайтару максатыннан оештырыла да инде бәйгеләр. 2004 елны Биктимир авылына кайттым. Магазинга кирсәм, аптырап киттем. Әниләренә ияреп килгән балалар аларга мама, папа дип әйтәләр. Шунда беренче мәртәбә мине шаккатты шул вакыйга. Үзебезнең телебезгә игътибар бергә кирәк икәнен шунда аңладым. Мәктәпләрнең 5 көнлек уку планына күчү татар теле дәресләрен кыскартуга китерә. Шуңа күрә зур ихтирам бергә кирәк семьяда, гаиләдә, чтобы татар телен әниләре, әтиләре балаларына өйрәтсеннәр иде. Бәйгедәге балалар татар халкының гырыф-гадәтләре, йолалары турында сөйләде. Программада җыр, бию, музыкаль инструментта уйнау, шигырь сөйләү. Кызлар да, малайлар да бик нык әзерләнгәннәр. Татар телен белгән кызлар, малайлар күп. Аш-суда да осталыкларын күрсәттеләр. Әниләре белән бергә пешергән татар халык ашларын тәкъдим иттеләр. Җиңүчене сайлау җиңелеш түгел. Балалар, гаиләләр тырышып катнашты. Аларның һәр кайсы төрле номинацияләрдә җиңү яулады. Катнашучыларга дипломнар, бүләкләр тапшырылды. Оренбургның Аккалфак оешма җитәкчесе Альбина Абсалямова үзе дә бүләкләр әзерләгән. Ул аларны Татар кызы 2019 бәйгесендә уңган кыз номинациясендә җиңүче Алина Нигматуллина белән бергә тапшырды. Алина Сарыкташ районының Кылчым авылыннан. Җиңүче 2 кызчык Оренбургда үтәчәк ярым финалга чакыру алды. Алар Яңа Гафар авылы кызы Вилена Сыпханова белән Кылчым авылыннан Залина Нигматуллина. Безнең авыл татар авылы. Мәктәбебездә дә татарча сөйлибез, татар теле дәресләре бар, анда Рушания апай укыта. Безнең авыл борынгы авыл. Аңа 513 ел. Мин үземнең авылымны һәм мәктәбемне бик яратам, һәм шатланам татар теле белгәнгә. Шундый татар балаларын үстергән әниләргә зур-зур рәхмәт әйтәсем килә, әзерләп шул конкурска балаларын әп килгән өчен. Нигматуллиннар татар мөхитендә яшәгән үрнәк гаилә. Әниләре укытучы, әтиләре гармунчы, шуңа 2 кызлары матур итеп җырлый да, бии дә, татар теле буенча төрле бәйгеләрдә катнашып җиңүләр яулый. Алар кичкенәдән әби белән үстеләр. Әбиләре һәр вакыт әйтә торган: "Кызларым, мин татарча сөйләгез, урысча белмим" дип. Шуңа күрә алар татарча бик күп сөйлиләр, китап укыйлар, тырышып. Кышкынәләр өчен бәйге өлкәдә 1нче ел үткәрелә. Тәҗрибәне катнашучылар да, оештыручылар да туплый. Үткәрделәр татар каргалысы, менә бүгенгесе көнне Сарыкташ районында узды.
татар кызчыгы һәм алда әле бартагын районнарда үтәчәк. 18 ноябрь көнне туплау, финал. Кыз айларында татар кызчыгының өлкә бәйгесенә әлеге 2 кыз төрле районнардан килгән нәни гүзәлләргә кушылдыр дип планлаштыралар. Оренбур өлкәсенең Сарыкташ районыннан Фирүзә Абсалямова, татарлар.